Гадәттә ифтарга дип килгән өлкәннәр мәчеткә ашыгып балалар ишек алдында мәш килсә, бу көнне бөтенләй башка күренеш иде. Әти-әниләр сабыр гына урамда калды, ә мәчетче бала-чага тавышына күмелде. Бернинди кычкыру, тәртипсезләнү дигән сүз юк. Һәркем игътибар белән, вәгазь тыңлау белән мәшгуль иде. Пәйгамбәребез дә балалар карата айырым аларны кызыксындыру булган бит инде. Теге пәйгамбәр заманында пәйгамбәребез балалар киченә сабый вакыттан ук мәчеттә үссеннәр, мәчет кагыйдәләренә танышып, мәчеткә йөреп намазлар укырга өйрәнсеннәр дип, мәчеттә төрле җимешләр, фруктылар инде китереп мәчеткә, аларны хәтта мәчетнең түбәсенә хәрмәле элеп ятырган булган. Ягъни балалар шуны белеп, шушы мәчеткә пәйгамбәребез мәчетенә килеп, шушы хәрмәләргә инде хәрмәләрне ашап, мәчеттә вакыт уздырганнар. Әлбәттә инде балаларга дингә өндәү, балаларны өйрәтү, әлбәттә әлхәмдүлилләh ул бик зур нәтиҗә безгә күрсәтә. Шуннан да балаларга вәгазь сөйләү өлкәннәрнекенә караганда күпкә аерыла. Габдулла хәзрәт нәни тыңлаучыларына намаз уку, ислам дине нигезләре хакында сөйләде. Мәҗлескә күпләр гаиләләре белән килгән иде. Мәчет бала өчен чит урын булырга тиеш түгел ди, эш бала дисә Рифат Әбделвәлиев. Ислам безгә татулык, тынычлык, Аллаһ Тәгалә ризалыгына ынтылу. Бу дөнья һәм ахирет өчен без инде тыныч булырга тырышабыз теләсә. Мәчет балаларыбызга, кичкенәләргә иши җир булып күренмәсен өчен, үзләренә якын итеп күрсеннәр өчен мәчетне яратсыннар. Мәчеттә бергә очрашып, сөйләшеп, берләшеп, дус булып яшәсеннәр өчен. Озан тавышыннан соң балалар табын артында авыз ачты. Ислам кануннарына туры китереп кызлар бер табынга, егетләр икенче өстәл артына утырды. Оннан бергәләп намазга бастылар. Әти бабайлары белән мәчеткә йөреп остарып беткән шәкертләр дә, әле яңа гына мәчет ишеген ачып керүчеләр дә бер булып йөзен кыйблага юнәлдерде. Бүген мин үземнең сеңлем Мәликә белән монда ифтарга килдек. Biz 2 ураза тотабыз, намазлар укыйбыз. Миңа 11 яшь, сеңлемә 8 яшь. Безгә ураза тотырга авыр түгел. Безгә Аллаһ Тәгалә аның өчен әҗерләр, саваплар бирә. Мен кичкене вакыттан ук бабай белән мәчеткә йөреп җырлыйдым. Һәм аннан соң инде зурскә үземдә җырлый башладым. Таравих намазларына һәм калган намазларга да монда мәчеткә килергә тырышам. Һәм узган елда мен беренче тапкыр ураза тоткан идем. Һәм шуннан соң инде мен бу елларда да башладым. Мен мәчеттән ерак торышында азан ишетелгән сайын монда шавырга тырышам мәчеткә. Ә инде бу җомгада барлык мөселман халкы иң изге бәйрәмнәребезнең берсен ураза гаетен билгеләп үтәчәк. Быелгы гает җомга көнгә туры килү белән икеләтә шатлыклы. Бу көнне иртәнге намаз 2 туларга 10 минутта, гает намазы иртәнге сәгать 4тә укылачак. Гает көне бер-береңә кунакка йөрешү, бүләкләр бирү, каберләргә зиярат кылу күркәм күренеш. Гает бәйрәме инде Гаит фитр бәйрәме дип әйтгәндә, ул бездә ислам динендә иш ихластан зур бәйрәм бар. Инде ул үзе ураза бәйрәме, Корбан бәйрәме һәм дә әлбәттә инде харатны була торган җомга көне. Шуңа күрә җәмәгать бу гаетне быел матур иттереп, тынычланып кына үткәрәсе иде. Һәм дә гает көннәрендә мәчетләребез тулы булсын иде. Инде гаеткә килә торган кешеләр иртәнге намазга үк килеп, иртәнге намазны укып, иртәнге намаздан соң гает намазына кадәр вагазлар тыңлап, гает намазын укып, гает намазыннан соң шушы хутбаны тыңлап, хутбаны тыңламыйча китү дөрес булмый, ул хутба тыңлап, һәм дә әлбәттә тәбрикләрне тыңлап, инде матур итеп иртән инде зиратларга барып, анда әрвахларга дугалар кылып, Аллаһ Тәгаләнең Аллаһның гөнаһларын язгыны сорап, туганнарны, авыру кешеләрне, туган тумачаларны күрешеп, белешеп, матур итеп бәйрәм итәргә барчабызга насыйп әйләсен. Әлбәттә шушы гает көне белән сезне барыгызны чын күңелем белән котлыйм. Ихлас күңелем белән сезгә теләкләр телим. Тигез булыгыз, бердәм булыгыз, гаиләгез, туганнарыгыз белән бердәм торыгыз, матур торыгыз. Бер-берегезнең гаепләре булса гафу итешегез, бер-берегезнең мәхәллә кешеләренә рәсем киләгә, бер-берегезгә әгәрдә урысында әйткән булса гафу итегез. Һәм дә инде әлбәттә садакаларын бирегез. Инде фитр садакасын шушы күп кенә безнең әле фәкыйрьләребез бар, фәкыйрь кешеләргә таратып, аларны да шатландырып, аларның шушы әҗрен алырга башыгызга тырышсагыз иде. Ва галейкум ассалам.